Стәрлетамак шәһәре Башкортстанның зур үсеш алган сәнәгать һәм бай мәдәни милли мирасы каласы. Исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле тугры телевизор караучы тамашачыларыбыз. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта Стәрлетамак шәһәреннән Башкортстанда туып үскән егетләр һәм кызлар. Ә хәзер мин сезне аларның үзләре белән якыннан таныштырам. Беренче кунагыбыз Башкорт дәүләт университетының Стәрлетамак филиалы татар һәм чуаш филологиясе кафедрасы мөдире, филология фәннәре кандидаты Илсур Мансуров. Икенче уенчыбыз Башкорт һәм төрки филологиясе факультеты татар-инглиз бүлегенең икенче курс студенты Әлфия Мөгамирова. Һәм инде өченче катнашучыбыз заманында бу уку йортында белем алган егетебез, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, филология фәннәре кандидаты Илгиз Халиков. Егетләр, кызлар, сезнең барчагызны да башваткыч уенында күрүебезгә бик шатбыз. Уенны башлап җибәргәнче аның кагыйдәләре белән танышып китәргә кирәк булыр. Менә бу экранга шакмаклар килеп чыгачак. Шакмакларга 22 сорауның җавабы яшерелгән. Әлбәттә, инде аның соравы миннән булачак, ә җавабын мин сездән көтәчәкмен. Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл алып киләчәк. Шунсында әйтеп китик, башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавап табасыз икән, без сезгә 2 балл тапшырачакбыз. Башваткыч уена шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы бик тә матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Һәм әлбәттә башваткыч уенында иң күп балл җыйган уенчыбыз бу уеныбызның җиңүчесе булып таныла. Башваткыч уенының кагыйдәләре буенча җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдереп, супер уенның супер соравына супер иттереп җавапты яңгыратасыз икән, менә шушы супер автомобильне дә бүген үзегезнең төбәккә алып кайтып китәчәксез киләсез. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Димәк, беренче сорау сулдан уңга 4нче сан 6 хәрефтән торган сүз булачак. Фарсы телендә су дигәнне аңлата бу сүз. Башкортстанда шундый елга да бар. Ашказарның сул кушылдыгы. Илгиз әфәнде? Стәрле. Бик авырсынып кына, бик шикләнеп кенә җавап яңгыраттыгыз. Җавабыгыз дөрес, әлбәттә, 1 баллны тапшырабыз сезгә. Стәрлетамак уку йортын тамамлаган җегетсез, ни өчен нәкъ менә шушы Стәрлетамак уку йортын сайладыгыз? Стәрле елгасы белән турыдан-туры бәйле, чөнки тумышым белән Стәрле баш авылыннан, Стәрле елгасының башы нәкъ бездә. Ә инде укуны дәвам иттем мин Стәрлетамак шәһәрендә. Әлеге һөнәрне сойларга, дөресен әйткәндә, безгә миңа шәхсән ул педагогик династияны дәвам итү традициялары йогынты ясады дип әйтергә кирәк, чөнки минем әби-бабам укытучылар, һәм инде әтием дә музыка буенча укытучы. Һәм шушы елны дәвам итеп? Шушы елны дәвам итәргә булдым, әлбәттә. Яхшы, рәхмәт сезгә. Хөрмәтле кунаклар, инде сезнең белән дә бу әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Мин үзем Миякә районы Җилдәр авылыннан 11нче классны тәмамлагач теләгем бар иде, татар теле һәм әдәбияты укытучысы булырга. Ләкин танышларым үгетләде мине анда кирмәскә инде. Шуңа күрә минем тормыш юлым икенче якка китте. Уфа сәүдә икътисад көллиятенә укырга кирдем. 3 елдан соң инде татар-инглиз бүлегенә, шушы Башкорт дәүләт университетының Стәрлетамак филиалына укырга килдем. Хәзер мин икенче курс студенты. Барыбер да күңел тартты шушы як. Ярар, яхшы, рәхмәт сезгә җавабыгыз өчен, Илсур әфәнде. Мин Башкортстанның Чакмагыш районыннан, якташларга сәлам. Сәламнарны кабул итеп алганнар якташлар. Башкорт дәүләт университетында Уфа шәһәрендә белем алганнан соң Стәрлетамакка мине эшкә чакырдылар. Ул вакытта педагогия институты иде әле. Һәм инде менә 26 ел анда эшлим, укытучы булып эшли башладым. Бүген көндә кафедра мөдиремен. Яш ягында мин укытучы булырмын дип уйламаган идем. Мин журналист буларга теләгән идем. Ләкин укуга кирү процессында һәм укудан соң чакырдылар педагогия институтына. Менә шулай итеп мин укытучы булып киттем. Һәм бер дә үкенмим, менә дигән студентларым бар.
коллегаларым бар. Шәнлек дәвам итә. Әйе, эшлибез. Бездә Башкортстан төбәгеннән килгән бик шәп кунаклар, уеныбызны дәвам итәбез. Чираттагы сорау. Устанаска беренче сан 5 хәрефтән торган сүз. Эшче поэмасы нигезендә либретто яза бу шәхес. Татар һәм башкорт халкының уртак язучысы дип әйтәм. Исра әфәнде? Мәҗит Гафури. Мәҗит Гафури турында сүз бара. Җавабыгыз дөрес. Бар сезнеке. Татар халкы эчендә, башкорт халкы эчендә бик зур әсәрләр язып калдырган шәхесләребез. Шул сәбәптән Мәҗит ага Гафури. Менә бу яшь буын шушы зур шәхесләрне белеп үсүдә нинди эшләр башкарыла? Гомумән яшь буын беләме бу шәхесләрне? Башкортстанда Мәҗит Гафурига игътибар зур. Аның исеме безнең театрыбыз да йөртә, аның йорт музейлары да бар. Biz студентларны һәр даим Мәҗит Гафуриның йорт музеена йөртәбез, аларны экскурсияга алып барабыз, спектакльләрдә карыйбыз. Аннан Башкортстанда Мәҗит Гафуриның шигъри әсәрләрен яттан сөйләү буенча конкурста бар. Анда безнең студентларыбыз катнаша. Бөтен Башкортстан Мәҗит Гафурины бик хөрмәт итә. Шулай булсын инде алга таба да, чөнки яшь буын безнең шәхесләребезне белмәсә, бу тарихыбызның киләчәге юк дигән сүз. Шәхесләрне безнең яшьләребез белгән чиракта, безнең әле киләчәгебез өметле була ала бирсә. Алга барабыз сулдан оңга 9-нчы сан 4 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк булачак. Маһир, мастер, тагын да бер сүз белән атап йөртәбез без аны. Игез әфәнде, Оста. Оста дибез без аны. Җавабыгыз дөрес, бал сезнеке. Оста, шул исәптән әле остаз сүзе дә шушы тамырдан. Сез остаз, мөгаллим. Үзегез дә шул исәптән әле шәкерттә булган кеше бит инде барыбер да. Гомумән бүгенге көндә шәкертләрне инде. Менә сезнең чордагы шәкертләр белән бүгенге шәкертләрнең аермасы ни дә, алар аерыламы? Заманында безне дә укытучылар укытты. Мин үзем әйттем бит, Башкорт дәүләт университетында Уфа шәһәрендә укыдым. Безне Камил абый Дәүләтшин, Алмаз Шәйхуловлар белем бирделәр. Аларны без бүгенге көндә алар якты дөньядан китте. Без аларны бик искә алабыз. Һәм инде үзебезнең студентлар укыган чакта без бик күп аралаша торган идек. Үзебезнең студентлар белән дә. Инде укытучы буларак бүгенге көндәге студентлар, алар студентлар аерыла дип артык зур аерылу юк дип әйтергә мөмкин. Чөнки алар барыбер һәр вакыт яшьләр, һәр вакыт матурлар, белемгә омтылучаннар. Шуның өчен әйтик, студентлар һәр вакыт ул менә шул яшьлек белән үзләрен ашалар. Яшьлек белән ашыла дип әйтәм. Исра әфәнде, менә мин хәзер бу тапшыруда аңлыйм, Әлфия дә, Игез әфәнде дә сезнең шәкертләр булып чыга. Әлбәттә. Менә сез инде хәзер остаз күзлегеннән әйтәсез, студентлар, шәкертләр инде ул һаман да шул шәкертләр, шәкертләребездән сорыйгалар бу турыда ни диярләр? Остаз мәсьәләсендә мин бәхетле кеше дип уйлыйм. Менә минем остазларым, аның берсе бүген студиядә, ул Илсур абый, әдәбият дөньясына капкаларны ачкан кеше минем өчен шәхсән ул, чөнки фән дөньясына киткәндә мин нәкъ менә шушы белемләр белән киттем. Илсур абый биргән татар әдәбияты буенча. Инде Казанга укырга килү белән минем фәнни җитәкчем булды шулай ук Башкортстан кешесе, ул филология фәннәре докторы Рамил Исламов. Менә мин аларга чиксез рәхмәтлемен, чөнки менә минем тормышымда алар килеп чыктылар һәм мине кирәкле юлга бастырдылар дип. Инде менә замана студентлар дигәндә мин студентлар белән эшне бер чорда дәвам иттем. Ул Казан федераль университетында эшләгән чорда. Һәм инде әйтәс килә, минем чордагы студентлар белән менә бүгенге көн студентлары алар берникадәр аерыла. Әмма аның уртак ягы алар барысы өчен дә ул менә шушы уку еллары белән күренә. Беренче 2 уку елы ул башта җил уйный. Üçüncü kursta ol nendilер теге төпле бер фикер барлыкка килә. Инде 4-5 курста акыл
төпләп урнашып, син инде киләчәгеңне уйлый башлыйсың. Монда барлык студентларында менә шушы бер калыпка куярга була, чөнки анда тормыш үзе шул бер калыпка куя, ә менә инде ул юлдан тайпылмас өчен безнең устазларыбыз бар. Бүгенге көндә шәкерт булу ничегрәк, Әлфия? Сез нәрсәләр белән кызыксынасыз? Белемгә омтылу китаплар аша дәвам итәме? Ләкин шулай да инде интернет хәзер инде беренче урындамы? Интернет дип әйтеп булмый, чөнки татар теле һәм әдәбияты уку процессында без күбрәк китапларга мөрәҗәгать итәбез. Һәм менә безнең укытучыларыбызга Илсур абый, шулай ук безнең Нәсима апа татар теленнән укыта, һәм алар бик игътибарлылар. Һәм аларга зур рәхмәт һәм сәламләремне бирдерәм. Шәкерт булуы минем өчен кыен түгел. Чөнки мин сайлап килгән бу һөнәр, шуңа омтылуларым бик күп. Бик теләп шәкерт булып йөрисез әле бүгенге көндә. Ярый, рәхмәт сезгә җавапларыгыз. Инде шулай да менә оста дигән сүздән чыгып, әле мин сезнең алларыгызда булган менә бу үзенчәлекле бүләк дип аңлыйм инде, башваткыч тапшыруын алып килгән бүләк дип, менә теге оста куллардан гына килеп чыга бит инде. Карагыз әле, бик матур курчак килеп чыккан, Әлфия. Буш вакытларымда мин җырлыйм һәм шигырьләр укыйм. Шулай ук та менә курчак киендерергә яратам. Бу менә минем үзем эшләгән. Дизайнер буларак сәләтегездә бар икән. Сезгә менә шундый бәләкәй генә бүләгем. Яхшы, рәхмәт. Рәхмәт. Бу бауырсак безнең Стәрлетамак шәһәрендә бик матур итеп пешерелгән. Аның әле кызык Стәрлетамакта пешерәләр, ә хуҗалары Стәрлебаштан. Инде безнең Стәрлебаштан. Әлбәттә, Илгиз әфәнде, сезнең алда ниндидер белсәм күрәм әле мин? Бусы шулай ук безнең үзенчәлекле бүләк дип әйтик. Сез беләсез, Башкортстанның табигаты ул гаять шундый матур, искиткеч, аны кечкенә Швейцария дип йөртәләр, һәм инде ул шундый күп кенә үсемлекләргә бай. Файдалы үсемлекләргә, һәм инде менә шушы файдалы үсемлекләрнең төрле төрләреннән эшләнгән менә шушындый шифалы бальзам. Башваткыч тапшыруына шундый шәп күчтәнәчләр һәм төрле күчтәнәчләр белән килгәннәр. Башкортстан яклардан кунакларыбыз. Без әлбәттә бу күчтәнәчләрне кабул итеп алабыз да, үзебез дә сезгә күчтәнәч итеп берәр бал тапшырабыз һәрберегезгә дә. Бик рәхмәт сезгә. Чираттагы сорау, сулдан уңга икенче сан, 3 хәрефтән торган сүз. Стәрлетамак гербында сурәтләнгән. Бу нәрсә бу, Илсур әфәнде? Каз. Каз сурәтләнгән. Җавабыгыз дөрес, балны тапшырабыз сезгә. Гербта 3 каз, зәңгәр фонда 3 каз һәм елга силуэты бар. Бу борынгы заманнарда безнең шәһәр бит 3 елганың тоташкан урынында, анда кыр казлары бик күп булган. Һәм шул вакытта ук инде патша заманында ук дип әйтегәйме, шул вакытта ук әлеге казлар күплегенә ишара ителгән. Ә бүгенге көндә инде әлеге казлар экологик мәсьәләләрне исәпкә ала, шуның фикере белән эшләнгән, чөнки безнең шәһәр зур нефтехимия сәнәгате көчле булган, һәм шуның өчен безгә экология мәсьәләсе бик мөһим тора. Әлеге дә баягы менә шу кыр казларының булуы аларны сакларга, гомумән табигатны сакларга кирәклеген ишара ясап тора. Рәхмәт сезгә аңлатып бирүегез өчен. Яхшы, барыбыз алга таба. Чираттагы сорау, сулдан уңга 6-нчы сан, 6 хәрефтән торган сүз. Бу ризык икмәкле колак дигәнне аңлата. Бу фин-угыр сүзе, Илгиз әфәнде, Пилмән дип әйтәсе килә. Пилмән дип әйтәсегез килә икән, сез аны әйтегез пилмән дип. Чөнки аның җавабы дөрес, пилмән бу. Җавабы дөрес, басып Пел, колак һәм нянь, нан, икмәк дигән сүздән фин-угыр сүзе килеп чыга бу. Аны инде менә пилмән дип әйтәсе килә дип әйттегез дә, теге мин әле уйлап торам, теге телләр белгән, илләр гизгән дип юкка гына әйтмәгәннәр, шулай битиме? Менә телләрне үстерү, аларны өйрәнү өлкәсендә эшчәнлек, иззәнүләр бүгенге көндә нинди процесста дип әйтик инде? Мин
бүгінгі күнде мәктәптә оқытмасам да, мин бу эшне дәвам итәм. Ягъни мәсәлән, телгә, татар теленә багышланган эшчәнлекне бүгенгесе көндә мин Казан федераль университетының дәүләт һәм муниципаль хезмәткәрләре югары уку мәктәбендә лектор һәм инде мин безнең әйтик яшь шушы дәүләт хезмәткәрләренә татар теле һәм инде дәүләт телләре статусы турында лекция укыйм. Әлбәттә шушы лекциялардан соң шундый катлаулы мәсьәләләрне гади тел белән биргәннән соң күп кенә безнең дәүләт хезмәткәрләре кызыксына башлый тел мәсьәләсе белән һәм инде үзенең эшендә шушы дәүләт телен кулланырга менә шундый ниндидер бер теләк, омтылыш барлыкка килә. Яхшы. Рәхмәт, Илсур әфәнде. Biz инде югары уку йорты буларак безнең көндәлек эшебез телне саклау һәм телне үстерү. Без студентларга туган телне, татар телен һәм татар әдәбиятын өстәвенә безнең кафедра бит үзенчәлекле кафедра, ул татар-чуаш кафедрасы дип атала. Бездә чуаш теле һәм әдәбиятын укытучыларыбыз да бар. Алар чуаш балаларына чуаш теле һәм әдәбияты укытучысы әзерлиләр. Менә шуның өчен безнең көндәлек эш һәм инде без укытып кына калмыйбыз. Biz her daim türlü medeni şaralarda ütkərəbiz. Biz studentlarga, okuşularga türlü şaralar, yani sənğətlıq konkursları uyuşturabız. Alarga, okutuşularga metodik yardım күрсәтәбез. Bulaşaq tatar tili okutuşularına fənni metodik seminar ütkərəbiz. Яңа дәреслекләр барлыкка килгәч, алар буенча белгечләр чакырабыз. Казаннан да, Уфадан да белгечләр чакырып, аларның да өйрәтәбез окутучыларны. Шуның өчен безнең һәр эшләгән эшебез телне, мәдәниятны саклауга юнәлтелгән. Безнең тел дигәчтен Рәмзия Валитова искә төшә. Чөнки ул, сез барыгызда беләсез, ул легендар әлифба авторы. Ул әлифбаны белмәгән кеше юк. Рәмзия апа, ул Стәрлетамакта туган. Стәрлетамакта туган, аннан соң инде Казан, Арчада яшәде һәм шунда язды. Менә без әлеге берничә ел Рәмзия Валитованың хөрмәт итеп, аның исеменә багышланган тәрбия дәресләре дип аталган конкурс уйлап таптык. Алар татар тел укытучыларына түгел, алар төрле фәннәрләрдә булырга мөмкиннәр. Әмма безнең проектта катнашканда алар балаларга туган телдә, татар телендә әлеге тәрбияне бирергә тиешләр. Менә шундый юнәлеш. Шунда мин сезне тыңлап торам да, телне үзебез сакламасак, аны беркем дә сакламаячак. Шуңа күрә без бу эшчәнлектә үзебез беренчеләрдән булып йөрергә тиеш дип саныйбыз. Конкурслар күп, теге сәнгатьлек конкурслары да күп. Әмма безнең конкурсның үзенчәлеге шунда, без Башкортстан җирлегендә туган шагыйрьләрнең шигырьләрен һәм прозаикларның әдәби әсәрләрен сәнгатьле итеп уку итеп эшлибез. Мин дә күп конкурсларда катнашам. Шуңа мин сезгә менә бүген шигырь алып килдем. Салават Рахматулла, ул безнең Авыргазы районы Султан Мурат авылында туып үскән. Галимҗан Ибраһимов белән бер авылдан. Аның шигыре Авылыма дип атала. Без аны рәхәтләнеп тыңларбыз. Хәзер барлык тамашачылар белән рәхим итегез. Авылым, бетәрсең сыман бер вакыт онытылып. Мин дә яшәп ятам хәзер кала кешесе булып. Калада яшәүләр рәхәт, әйтеп торасы да юк. Язын чәчүләр булмагач, көзен урасы да юк. Таңнан торып төнгә кадәр көтәсе түгел. Автобуслар чакрымны да җәяү үтәсе түгел. Ике кулга тик бер эш бит. Барасы да кайтасы, кайтасы да футбол карап, лото уйнап ятасы. Ягырга утын кирәкми, янып тора газ гына. Һаваларда булсын әйдә, газлы да бераз гына. Бакча да юк, җәй буена җаннар кыясы түгел. Билләр бөгеп, Колорадо жугын җыясы түгел. Ике кулга тик бер эш бит. Барасы да кайтасы, кайтасы да хоккей карап, гәзит укып ятасы. Калада туу калган бит, авылым синдә тумый. Яшәү рәхәт калаларда, рәхәтлекләренә генә һаман күнегеп булмый. Авылым онытылмый. Бик зур рәхмәт сезгә шушы шигырьне безнең тапшыруга алып килүегез өчен, Әлфия. Һәм әлбәттә бездә буш кул җибәрмәгәндә бер балны тапшырып кыйык үзегезгә ярыймы? Бер бал сезгә.
Барабыз алға таба, шираттағы сұрау Сулданунға 10-шы сан 4 хәрефтен тұрған сөз. Жыршы шағир импровизатор. Бір сөз білән атала бұ. Егіз әфәнді түймәге бастығыз сіз. Екі үшіншесі ойға келі, бірсі сәсен, бірсі шешен деп айтабыз енді. Ақын. Әйе, демәк? Ақын. Ақын. Жауабыңыз дұрыс. Тегісі де, мұнысы да шушы бір мәғінен аңлата. Бұл шырақта ақын. Bir bal özünüzge. Dürüst. Yaxşı barabız alğa taba, şirattағы сұрау үстен асқа 3-ші сан 5 хәреф. Bu нәрсәне аңлата? Уф. Ах. Сауқты жүрмәсін деп қоямыз. Әлфия? Амлық. Амлық бұла бұ. Жауабыңыз дұрыс. Балы тапсырамыз сізге. Biz sizin bilen ağır sırauğa gelip jittik muhterem cemaat. Tağında bir kat iskərtip kitem. Ağır sırauğa cevap tapkan oyunçımız 2 bal iyesi bulacak. Üstten asqa 7-şi san 8 hərften turgan söz bulacak. İxtibar. Bu sözüne hazır edebi eserlerde gine işratırga mümkün. Okuda başkalardan olda barışı şakirt. Elekege medreselerde okuşu şakirt turunda söz bara. Medrese tamamlagaç, mullalık urunu kütüp medresede yaşavşı kort şakirtne de şuşu söz bilen atap yürtkenler nerse diyen söz bulurga mümkün bu. İlsur Efendi? Pişkedem. İlsur Efendi. Koydan kildi bu köngülügizge? Ойлап тұрам мен тіл ішінде тұрған кебек. Оқыған бар бит? Оқыған бар. Әйткенінше әдәби әсерләрдә бу сүзне очратырга мөмкин. Чөнки көнкүрештә бу сүз юк. Хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм уенчылар, башваткыч уенының менә тагын бер зур максаты дип әйтик инде. Менә шушылай кулланылыштан төшеп калган әсерләрдә генә кулланган сүзләрне халыкка Фатих Кәримидә бу. Керү, таныту Фатих Кәримидә дип уйлыйсыз. Пишкадәм дигән җавап 2 bal. Cevap dürüst. Cevap dürüst. Olдағы сұраулар сіздің үшін еді шиктеуік батқан шекілігіне жегілгіне болырға тиіш. Шираттағы сұрау Сулданунға 8-ші сан 7 хәріфтен тұрған сөз. Әмирхан Юникинің матурлық әсерінде төп герой нинди ойын құралында ойный? Ең бірінші Әлфия түймеге басты. Ол әлбәттә скрипкада ойный. Әлфия, жауабыңыз дұрыс. Бұл балы тапсырамыз сізге. Төп геройның исеме? Бәдретдин. Бәдретдин, шыннан да өзінің яштиләрін, шәкіртләріні шақырып, өзіне қонаққа шақыра. Шәй ішірге шақырып, скрипкасын шығарып, скрипкада ойнауы. Әнісі үшін ойнауы бик көңілге кіріп қалды. Бик рахмет сізге. Жауабыңыз үшін барабыз алға таба. Үстен асқа 5-ші сан 4 хәрефтен тұрған сөз. Синонимі керек болыр. От. Исур әфәнді? Йылқы. Йылқы. Жауап дұрыс, бал сіздікі. Шыннан да от дегеннен тотар отсыз болмай, тотарны отсыз күзалына да кетірген мүмкін түгіл. Шуңа көре біздің ең зор, ең көркем милли бәйрәме бізіне де есепке алғанда, ол Сабан тойы. Сабан тойында ең зор біздің көрініш ол әлбәтте ол от чабышы. Біз аны күтіп алабыз. Һәм инде менә әйтәсе килә, мин үземнең бөтен татар конгрессында эшчәнлегендә әйтик төрле төбәкләрдә булганда менә шунысына бик сөенем, шатланам. Нинди генә ерак төбәк булмасын, анда нинди кадәр генә татарда яшәмәсен, анда от чабышын һәм көрәшне махсус уздырырга менә план коралар һәм шушы максатка ирешәләр. Стәрлетамак шәһәрендә шәһәр булса да безнең менә быел бер проект эшләделәр мәчет белән яңа төзелүче мәчет белән Кала туй дигән проект эшләделәр. Шәһәр нинде ат чабышлары да булды.
şehir şartlarında da. Demek Saban toyu beyremi gene tugel, hatta Kala toyu degen. Kala toyu degen beyramda da at çabışının at çabışı yarışların kirtu. Bu indi elbette atqa qarata, tatarga qarata, o'zimizga qarata bir hurmat degan so'z. Yaxshi shiratdagi so'rov uchdan osqa 6-son 4 harfdan turgan so'z. Jizney bo'lagi. So'ra efendi? Peki. Peki. İkiz efendi birazgina jiddizlik jitirtmedi bu işaretle. İsra efendi demege birinci bastı. Hem cevaptınız. Peki. Bir mezek isketçe bu Naqi Sembet bilen Parazat Sembet hakkında. Onlar yılga boyuna, İdil boyuna, yılga boyuna çıkanlar balık tutarga. Şunun Naqi ağa aytadi uluna. Улым сен ир-егет түгелсің. Мен енді қазір режиссермын, мен фәлән яшта балаларым бар, неше ир-егет. Ир-егетте пәке болырға тиеш деп пәкесін шығарып көрсеткен. Шынында шулай, мына бүгінгі мәжіліслерде де көп ұшырақта ойыны күркілбен сұрап қойырға туры келе. Ир-егетлерде пәке жоқ дешләптір қазір. Міне сұрайым әлі, сіздің яқларда бұл йолалар әлде соққана ма? Бар ма? Туйларда қайнышләріне пәке бөлә кетуші? Бар. Мен үйленген шоқта, шақсан өзім йола бойынша пәкелер бүләк етіп шықтым. Менә қазір нешегірек әйте алмайым, мия қолса ол қазір сирегірек. Менә бұл йолаларны бізге кері қайтарасы еді. Шынында шулай, Сара әфәнді? Ол аңлашылай, қазір теге туйлар бит кафаларға күшті, заманчалашты. Шының үшін мүмкін қадар білген кішілер, Олы кішілер де, біз орта яштегі кішілер, біз біләбіз қайбір йолаларыны, біз аларыны яшьләргә өйрәтергә, күрсәтергә тиешбез. Минем үземнең улым өйләнгәндә, біз шәһәр шартларында да киленне төшерү йолаларын эшләдек. Башкардык. Хәтта ки киленнең біз шәһәрдә теге yurtlar, şəxsi yurtlar белән торган урамга барып, су алып кайттык. Су алып кайту йоласы. Су йоласын ансын да башкардык. Шонкыра матур йолаларыбызны онытмыйк җәмәгать. Үзебез сакламасак, моны берәү дә сакламаячак. Бик рәхмәт кунакларыбызга. Инде җәмәгать бераз гына тукталыш ясап алыйк әле, чөнки без инде башваткычыбызның яртысын чишеп чыкканбыз, әйме? Әлегә тукталыш ясыйбыз да, кайсы уенчының күп бал җыйганын игълан итеп алабыз. 4 бал иясе Әлфия Мөгамирова. 5 bal bilen İlgiz Halikov. Hem әлегә 7 bal иясе İlsur Mansurov. Сулданыңға 16-сан 5 харифтан тұрған сөз. Габдулла Тукайдан шигъри юллар. Анда бір сөз төшеп калган, бу сүзне табырга кирәк булыр. 3 Кемгә алышынмас бер язу белгән кеше, мәгърифәт истәр иренмәс һич кеше булган кеше дип яза. Кемгә дигән өлешендәге, бәлки нинди дигән сорау урынлырактыр биредә. 3 Кемгә, 3 ниндигә алышынмас бер язу белгән кеше. Акыллы кеше диләр, яки язу белгәч акыллы кеше була бит инде, язу белмәгәне кем була инде моның? İlgiz әфәнде? Надан. Надан була. Җавап дөрес, балсызлык. Миңа карап әйткәч, мин ишеттер. Үземә әйткән сыманрак итеп хис иттем. Шулай да җавабыгыз дөрес. Балны мин сезгә тапшырдым. Габдулла Тукайның Ата илә бала шигыреннән иде бу. Алга барабыз Сулданыңга 17-сан 4 хәреф. Төрек теленнән тәрҗемә иткәндә поезд дигәнне аңлата. Поезд. Бу тау. Тау исеме. Әлфия, мин сез басты дип торам, Илгиз әфәнде. Урал тауы. Өлгеррәк булды һәм җавапны дөрес яңгыратты. Урал тауы. Җавап дөрес. Шундай җитезлек белән алга таба дәвам итәбез. Өстән аска 11-сан 7 хәреф. Башкорт халык җыры. Җанкай җанаш китте. Ашказар. Ашказар, Илсур әфәнде, җавабыгыз дөрес.
Юсуф әфәнде, менә җыр дигәннән, ашказар дигәннән, үзегез җырларга яратасызмы? Мин тыңларга яратам. Җырларга бик теләгем бар, әмма Ходай Тәгалә сәләт бирмәгән. Җырлаучыны тыңлый белүче дә кирәк. Мин шул гениаль тыңлаучы. Гениаль тыңлаучы, яхшы. Ашказар җыры ул башкорт халык җыры. Менә без Башкортстанда яшибез һәм безнең уку йорты, без факультет башкорт һәм төрки филологиясе факультеты дип атала. Без алар белән бик дус тату бер факультетта бергә студентлар бәйрәмнәре үткәрәбез. Башкорт җырында, татар җырында, чуаш җырында тыңлыйбыз. Һәм рәхәтләнеп тыңлыйсыз гениаль тыңлаучылар. Әле яңа гына безнең декан Рәйсә Хакимовна Илишеваның туган көне булды. Тагын бер тапкыр котлыйбыз. Әйдә, котлап сәламнәрне җибәрик әле. Бик рәхмәт сезгә. Алга барабыз Сулданунга. 18-нче сан 5 хәреф. Шигырьнең авторы кем? Хәзер шигъри юллар китерәм сезгә. Сылубикә, сылу туташ, кыз сылтаны. Бит уртаңда кара миң бар, бит чулпаны. Авызың зәмзәм, иренең кәүсәр, тешең гәүһәр. Калку түшең тигез җирдә сөт вулканы дип язган. Илсрабы кем язган моны? Бу шигырьнең авторы безнең классик шагыйрыбыз Дәртмәнд, ләкин монда ул Закир Рәмиев дип язылгандыр, Закирдыр. Закир Рәмиевнең да шушы шигырьгә бик охшаш бер шигыре бар. Бигрәк тә түшкәйләрең дигән җирдән нык туры килә. Тик әлегә кызганыч, сезнең җавап дөрес түгел. Бабич. Шайхзада Бабич. Шул. Шул, Әлфия, Шайхзада Бабич җавап дөрес. Шуннан да шәхесләр турында инде бүген шактый сөйләшәбез. Шайхзада Бабичның исемен мәңгеләштерү буенча да эшләр алып барыламы? Әлбәттә, Башкортстанда Шайхзада Бабич исеме шулай ук бик мәртәбәле исем. Шайхзада Бабич исемендәге яшьләр премиясе бар. Шайхзада Бабичның йорт музее бар. Телеүзәк каршында, Уфада телеүзәк каршында Бабичка һәйкәл ачтылар. Авыллар, район үзәкләре һәм шәһәрләрдә Бабич исемендәге урамнар бар. Әлбәттә. Шушының шаклы хөрмәт булгач инде. Ничек иттереп шәхесләрне искә алмыйбыз, ничек аларны сакламыйбыз, ничек аларның исемнәрен яшь буынга тапшырмыйбыз дип әйтергә була. Шулай бит, алар һәр вакытта колакта, алар һәр вакытта күз уңында. Барабыз алга, өстән аска 14-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Дәрдемән шигыре. Мин хәтта Дәрдемәнд карап. Мин хәтта монда инде ныклап шул чаклы сәнгатьле иттереп бу шигырьнең үзеген китермәкче идем сезгә. Мин үзем укып ишеттерим әле сезгә. Без каршы түгелме? Әйдәгез, рәхим итегез. Шаулый диңгез. Җил өрәдер. Җилкәнен киригән карап. Төн вә көндез ул йөрәдер. Ят ил карап. Чыкты җилләр, купты дулкын, ил карабын җил сөрә. Кайсы юллар, нинди упкын, тартабызны жан сырап. Менә әллән юзын шигырьдә түгелме? Берничә генә юл, ләкин нинди тирән мәгънә һәм көчле фикер. Менә сез әлеге шигырьнең бер студентлар өчен иң мөһим сыйфатын атап үттегез. Ул кыска, зур түгел. Һәм инде менә мин студент елларын искә төшерәм. Исур Сәләҗанович ул безгә әдәбияттан укытучы буларак бик күп
исемлек бирәйди. Менә шәхесләрдән торган, үзебезнең язучыларыбыз, шагыйрьләребездән торган исемлек һәрвакыт бирәйди. Аны яттан белергә кирәк иде. Һәм әйтергә кирәк, студентлар арасында иң популяр шигырь менә шушы иде. Барысы да аны сайлый иде. Студентларга 20-нче йөзбашы татар әдәбиятының алтын чоры булган шагыйрьләрнең шигъри әсәрләрен алар яттан белергә тиешләр. Шуның өчен мин алардан таләп итәм. Biz bulay tirbiz. Cevap dürüst buldu. Cevapka bir bal. Siz kıska gına bulsa da şap şıgır siladınız. Masına da bir bal vermiş olmayındı. Sonunda 2 bal bulup çıkarsın. Rahmat. Менә шушы шигъри дулкында без тапшырыбызны алга таба дәвам итәбез. Чираттагы сорау Солданонга 13-нче сан 5 хәреф. Билгеле бер вакыт ишендәге хәрәкәтнең, тирбәнешнең саны яки зурлыгы bir сүз белән атала. Менә мәсәлән, сез инде радио тыңлыйсыздыр. Илсар әфәнде? Яшлык. 91.5 FM яшлыгында Болгар радиосын тыңлагыз дип җибәрәләр. Шулай бит, әйме? Җавабы дөрес әлбәттә. Яшлык бал сезнеке. Алдагы сорау Солданонга 19-нчы сан 5 хәреф. Шигъри юлларның авторын белергә кирәк булыр. Бу кешегә һәр чак нидер җитми. Кара икмәк булса, ак җитми. Шошып йөргән чакта аяк җитми. Җәяү йөргән чакта ат җитми. Аты булса, машинасы җитми, очар өчен ракетасы җитми, күп җитми. Бу кешегә ифрат күп җитми. Димәк, Әнгам Атнабаев. Җавабыгыз дөрес. Бал сезнеке. Яхшы барабыз алга таба. Солданонга 20-нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Янчыкны аңлаткан төрекчә кисәт, русча кисет сүзләренең тамыры нәкъ менә шушы сүзгә барып тоташа. Бу киемдә була инде бу. Бу әйбер, Кисә. Кисә турында сүз бара. Җавабыгыз дөрес. Бала сезнеке. Чираттагы сорау өстән аска 15-нче сан 5 хәреф. Табышмага әйтермен, җавабын табырга кирәк булыр. Бер байлык бар. Янмый, карак та урлый алмый, төшеп тә югалмый. Игез әфәнде? Белем. Белем әлбәттә. Белемең булса, ул һәр вакыт үзеңдә. Аны бер кем дә урламый да, югалмый да, янмый да, төшеп тә калмый. Белем, җавап дөрес. Игез әфәнде. Безнең уку йортына туры килә торган әйбер инде бу. Без төрле һөнәрләр буенча белем бирәбез. Әйтеп үткәнебезчә, без татар һәм чуаш филологиясе кафедрасы быел безгә 25 ел. Ул безнең 97-нче елда нигез салынды. Әлеге кафедраны җитәкләүче ул вакытта һәм югары нәтиҗәләргә, югары дәрәҗәләргә күтәрүче кеше ул филология фәннәре докторы, профессор Илшат Сәхиятулла улы Насипов. Бүгенге көндә ул Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында кафедра мөдире булып эшли. Менә без аның белән бергә эшли башладык. Кафедраны оештыру процессында катнаштык. Безнең укытучыларыбыз аның белеме белән, аның тәҗрибәсе белән эшләргә өйрәндек һәм ул киткәч мин кафедра мөдире булып калдым. Белүегезчә, 2023 ел безнең Россия президенты тарафыннан укытучылар һәм устазлар елы дип игълан ителде. Шуңа күрә һәрбер безнең мөгаллимгә, укытучыларыбызга һөнәри уңышлар телибез. Чыннан да кемнәр шушы белем дөньясы белән, укытучылар, устазлар белән, шушы һөнәр белән бәйле кешеләр сезнең барчагызында шушы якынлашып килүче ел белән котларга рөхсәт итегез. Алдан әле тагын кемнәр котлар? Мин алдан котлап куйым әле.
Яхшы егетләр, кызлар, инде безнең берничә генә сорау калып килә. Өстән астка 12нче сан, 7 хәрефтән торган сүз. Татар халык җырындагы төшеп калган сүзне табарга кирәк булыр. Менә шушаны киң диләр. Аны диңгез димиләр. Җырларда, җырларны әдәби әсәрләрдә данлана торган искиткеч матур елга. Агыйдел. Агыйдел турында сүз бара. Җавап дөрес, Әлфия. Матур күчтәнәшләр булды бүген Илфира фән тарафыннан, Әлфия тарафыннан. Сездән берәр күчтәнәш без ишетәбезме бүген, юкмы? Әлбәттә, ишетәсез, әмма минем башкаруда түгел. Бу сезгә музыкаль бүләк. Минем якташымнан Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Айдар Габдинов. Айдар әфәнде, без сезне көтәбез, Айдар әфәнде, рәхмәт итәбез. Sizden indi xəller var. Yeşil şirəmişlərine bıl-bıl balası qoşqan, sağnularım binihayə jirdən köklərgə aşqan. Sağnularım binihayə jirdən köklərgə aşqan. Kızıl qayış billerde, jilfirdemi jillerde, sandık ağaçlarda sayramı siz bulmağan illerde. Sandık ağaçlarda sayramı siz bulmağan illerde. Salkın şişme boylarında atlar ışırsan iken, tuğan üsken illerinde ömür kişirsen iken. Tuğan üsken illerinde ömür kişirsen iken. Yakın dostlar bilen birge ömür kişirsen iken. Айдар әфәнде безнең Ашкадар елгасы буйларыннан туып үскән кеше. Һәм Уфада татар бүлеген тәмамлап, бүгенге көндә менә атказанган җырчы. Һәм ул бездә бүген кунакта булды, һәм әлбәттә үзенең матур җыры белән Илгиз әфәндегә 1 балл алып килде. Сулдан 15нче сан, 5 хәрефтән торган сүз, синонимы кирәк булачак. Ярыш, көрәш, Күш сынаш бер сүз белән генә атала. Әлфия. Бәйге. Бу балны без Әлфиягә тапшырабыз әлбәттә. Менә шушының белән шул җәмәгать. Без инде хәзер кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итәрбез һәм әлбәттә җиңүчене билгеләрбез. Бүгенге тапшыруда 7 бал иясе Әлфия Мөгамирова. 10 бал иясе Илгиз Халиков. 12 бал иясе Илсур Мансуров. Қонақтарыбыз башваткыч уенының иң рәхәт мизгелләренә килеп җиттек. Мин инде игълан иткән идем, һәрбер уенчы бик матур бүләк-бүләк кайтып китәчәк дип. Шуңа күрә мин сезне бүләк киштәсе янына чакырып алам. Әлфия, рәхмәт итегез. Aha, şarabız menip gitti, hem indi ol kilip düşe bizning 2nче sanda. Şuşa zatlı şəb бүләк bugün sizden kollarda. Kabul etib alığız. Рәхмәт зур. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә үз безнең укытучыларыбызга. Илсур абый
һәм Нәсимә апага, һәм рәхмәтләремне әйтәсем килә әти-әниемә, картинәйләремә һәм бөтен туганнарыма. Зур рәхмәт сезгә. Игез әфәнде, рәхим итегез янәшәмә. Шарыбыз менеп китте һәм ул безнең килеп төшә 8-нче санга. Һава дымландыргыч дип атала бу. Сезнең эштә, сезнең көнкүрештә зур ярдәме тияр. Һәм әлбәттә инде шушы җиһаздан кулланган чагында сез башваткыч тапшыруын Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясен зурлап искә алырсыз дип ышанабыз. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Үземнең кайнар сәламнәрымне җиткерәсем килә гаиләмә, тормыш иптәшем Гүзәл һәм 2 улыма Булат белән Гадилгә. Әти-әниемә, әби-бабама һәм инде барлык минем туган яктагы милләттәшләремә, якташларыма, Стәрлебаш халкына, Стәрлетамак халкына һәм инде әлбәттә үземнең коллегаларыма, бөтен дөнья татар конгрессы хезмәткәрләренә. Илсур әфәнде, рәхим итегез янәшәмә. Уеныбызның җиңүчесе буларак шарлар аттырып тормыйбыз инде, махсус җиңүчегә дип сайланып куйган бүләк менә шушы тузан суырткычны сезнең кулларга тапшырабыз. Котлыйбыз сезне җиңүегез белән. Кабул итеп алыгыз. Рәхмәт. Уенның кагыйдәләрен тагын да бер кат искә төшереп китик сезнең белән. Мин хәзер сезгә супер уенны тәкъдим итәргә әзермен. Без уку барышында бик күп мәкаләләр белән очрашабыз инде. Әйе, димәк сез бу... Әмма Нәқи Сәмбәтнең мәкаләләр сүзлеген кабат өйрәнеп, икенче тапшыруга килгәчтем. Катнашырбыз. Димәк сез супер уенда баштартам. Кызганыч. Тик шулай да без сезне котлыйбыз. Җиңүегез белән бүгенге башваткыч уенының җиңүчесе Илсур әфәнде үзе. Хәләл җефетем Гөлшат Мансуровага, улым Идел, киленем Гөлназ һәм кызым Камиләгә зур сәламнәр җиткерәм. 82 яшьлек әнием Инәкәй, Чакмагыш районы Карьяуды авылы, сезгә сәлам. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенгә шушының белән шул. Башваткыч тапшыруында Стәрлетамак шәһәреннән Башкортстанда туып үскән егетләр һәм кызлар кунакта булдылар. Без аларга эшләрендә, укуларында зурдан-зур уңышлар теләп калабыз һәм башваткыч тапшыруында кабаттан очрашулар насыйп булсын дип саубуллашабыз.